Алга таба атлыйбыз, дуслар. Тапшыруга жылы эчтәлекле хат Николаевка районы Тат Сайман авылыннан килде. Бүген үзенең матур туган көнен милләттәшебез Аитова Халифә Калюговна каршылый. Аны бу матур гомер бәйрәме белән беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Ибрагим Исмаилович котлап, үзенең йөрәк түреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен җиткерәсе килә. Минем якын кешем, ярты җаным, бәхетемә бу дөньяга нәкъ 67 ел элек аваз сала. 1970 елда, 48 ел элек, мин аны үз ярым итә алып, күкләрдә укылган никах белән бергә гаилә корып яши башладык. Хатынымның гомере сыкланырлык та, кызганырлык та дисәм ялгышмам. Бик иртә ул әти-әнисен югалтып, бу олы дөньяда ялгыз кала дигән шикелле. 18 яшендә инде аңа әти-әни дип дәшәргә кешесе булмый. Шуңа күрә мин анарга әти-әни ролендә, дусты, иң якын кешесе ролендә да булырга тырыштым. Язмыш дигәннәре безнең мәхәббәтне, йөрәкне һәм сабырлыгыбызны олы бер югалту белән дә сыный. 1996 ел безнең өчен олы фаҗига алып килә. Якты дөньядан 22 яшендә улыбыз Иршатны тартып ала. Икебезгә дә нык авыр булды. Ләкин җаны тәне белән үксеп елаган хатынымның көче барыбер кызларын, оныкларын үстерер өчен калды. Яраткан тормыш иптәшем, әгәр тормышымда син булмасаң, бәлки күп сынауларны үтә дә алмыйча сынып калган булыр идем. Шөкер, минем бәхеткә син бар әле. Балабызны югалту хәсрәтендә бергә татыдык. Оныклар шатлыгында бергә кичерәбез. Нишлисең? Тормыш бер урында басып тормый ул. Гел алга атлый. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр, килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Баш очында һәр чак аяз булсын. Җылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына, артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз, балаларда булды киләчәк. Син бит безнең иң хуш исле гөлең, иң матур үскән ал чәчәк. Кадерле Халифә Калюговна, тормыш иптәшегез сезне олы хөрмәт белән ярата һәм бүләккә җыр юллый. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк әле. Яшьлегем таңында кабынган бер йолдыз, мәхәббәт илендә түгел мин ялгыз. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Күңелем ак кошы булыйкчы гөл бергә. Атлыйкчы янәшә бергә без гомергә. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы.
yokla turmuşta bir bexit yanda seni tuyul üzüde bir rahat sen benim yazlarım sen benim nazlarım sen benim canımın yartısı sen koyaş sen ayım turmuşumның jayı sen bexit şatlıkның barısı Халифа Калюговна Аитова өчен чираттагы хатны укып китәм. Бу юлы балалары, кызлары Гөлисә, Аниса, Юлия, киявләре Айсә, Али, Эльмир, оныклары Арслан, Алмаз, Айгөл, Салим, Саид, киленнәре Диана һәм Дарья, киявләре Расим, оныкчалары Амир, Аделия, Амелия һәм Халид үзләренең иң олы теләкләрен җиткерәләр. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр һичшиксез бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип бушка әйтмиләрдер, чөнки иң олуг затларны гына шулай тасвирлап була. Әнкәебез безнең, күз нурыбыз, ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрендә, төннәрендә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип, иркәләп, сөеп, яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле ягымлы әбикәй, алар сине бик нык яраталар. Әниебез, картаямын диеп, карама уфтанып көзгегә. Син һаман да матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтмәгәнгә, шатлыклары аның күп булды. Менә, күрәм хәзер күзләреңдә сөенечтән яшьләр тулынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрмә. Яшә безнең белән янәшә, сиңа карап ышан бик күпләре. Газизкаем, шөкер, көнләшә. Яраткан әбикәебез, бүген синең матур туган көнең. Рөхсәт ит башлап, түбән генә башыбызны иеп, күз яшьләре аша рәхмәт белдерергә, дип башлый оныкларыгыз. Синең кулларыңнан язгы җилләр йомшаклыгын бик без тоябыз. Сине күргәч үз яннарыбызда иң бәхетле бала булабыз. Кытлы булсын матур туган көнең. Елмай әле, әйдә, уфтанма. 100гә җитеп, аннан үтеп китеп, гомердә дә җаным картайма. Хөрмәтле Халифа Калюговна, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган җырны сезгә бүләккә тапшырабыз. Гомерегез матур, туган көнегез кытлы булсын. Appak şeşlerini tarab ürgen şaqta, uylısındır ənkəy bizning haqda. Tübəb күзләrini bizning qaytır yolga, kütəsindir indi hər bir yolda. Ишек алдың синең яшел көләм, biz булмагач үскәндә кәүләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән.
Didin yalgışlardan Dizer gümürlerini Aklık bulsun canda Zorlanmağız bir de yazmışlardan İşik aldın senin yeşil külem Biz bulmağa şüsken bepke ulen Merhametli senin izgi saf günelin Uzak yaşam key şatlık bilen Eyken sözlerini iske olgan şakta Yüreğimde yaşar küşüm arta Gümür güzlerini uzgan şadımda da Habatlarımın minde balalarga İşik aldın senin yeşil gülem Biz bulmağa şüsken bepke ulen Merhametli senin izgi saf günelin Uzak